Мин үзем Әлмәттә тудым. Сибирьдә дә яшәдем, Мәскәүдә, Голландиядә, Лондонда, төрле җирләрдә. Мәскәүдә дә. Лондонда татарлар күпме? Анда, без уйлыйбыз 500 булырга тиеш. 300 500 шулай. Нинди мероприятиелар уздырасыз? Без вообще күп нәрсә эшлибез. Безнең чаралары күп. Безнең шундый регуляр чаралары да бар. Безнең татар теле дәресләре бар. Безнең татарча сөйләшү клубы да бар. Яңа ел татар чыршысы, кышкы чыршысы без инде әйтәбез. Тагын безнең халыкара ана теле бар. Тагын безнең Сабантуй да бар. Күп төрле концертларны да ясыйбыз, фильмларны да күрсәтәбез. Күп кайда катнашабыз, зур фестивальләрдә дә Лондонда катнашабыз. Мәсәлән, Навруз фестивале. Шундый да бар. Мәскәүдә татар штабында син бер штаб кайчан булдың? Уфля минем мыйманы 1 ел элек, 2 ел элекме? Синең белән очрашкач Рима. Рима белән очрашкач. Бүгенге мероприятие нәрсә итәләр? Но мин бик шат сине очрашырга, Закирны очрашырга, Гульнарны һәрвакыт шат күрергә. Но миңа бик ошый сезнең белән сөйләшеп монда утырга, ял итәргә. Мин шундый матур атмосферада. Но унышларны телим һәм унышлы эшләрне минемчә, штаб татар ул күп нәрсә эшли, шуның өчен мин ризалаштым видеоны алырга. Чөнки, әз генә поддержка бирергә телим мин штаб татарларының штабына. Но миңа бик ошый, ул хәзер штаб татар гына түгел, башкортлар да штабы. Ул миңа бик ошый, мин улын күбрәк башкортлар белән дә аралашырга кирәк. Күбрәк мәгариф буенча шундый чараларны да ясарга. Кызык лекция, тарихи лекциялар ниндидер булса да, мин Башка шундай стратегик сорау. 2020 елда бит инде халык саны алып булачак. Син кем дип язылачаксың? Мин татар булгач, татар язармын. Юк, минемчә татарлар, башкортлар бергә булырга тиеш. Без Лондонда шулай эшлибез. Һәм без башкортларга булышырга шат. Бездә кызганычка башкортлар күп түгел, ләкин без бергә, бер-беребезгә булышабыз. Менә без уйладык башкорт телне мастер-классны да ясарга. Күбрәк башкортлар булса да, бик шәп булыр иде башкорт теленең дәресләре дә оештырырга. Ышанабыз, ул шулай булыр. Сабантуй булганда без аны бергә ясыйбыз. Швейцариядән да башкортлар безгә киләләр. Һәм Башкир Глобал белән Лондонда очрашу булды безнең оешмасы белән.